Зөлфәт Хәким. Сатирик роман. Ағым суда не булмас. Беренче кисәк. Тау артыннан җиз тас сыман ялтырап, кояш килеп чыкты. Шул ук тауның артыннан колак чистартырга дип, иске матрастан йолкынган мамыкны хәтерләтеп, болыт кисәге пәйда булды. Һаман да шул тауның артыннан, аның итәге буйлап сузылган юлда тузан өере куптарып, бер мотоцикл күренде. Мотоциклга тирә-яктагы кешеләрнең, хайваннарның һәм кош-кортның котын алып торучы участок инспекторы, милиция капитаны Миңлебаев атланган иде. Җырыклы авылында яшәүче кешеләр белә, тау артыннан кояш килеп чыкса, көн туа. Әгәр дә инде тау артыннан капитан Миңлебаев килеп чыга икән, я җинаять эше, я башка төрле беркетмәле актлы матавык туа. Теге болыт кисәгедә участковыйның юлы якты булсын дип, кояшны капламыйча тиз генә читләтеп урман ягына акты. Ә кояш исә, чиксез куанып, инспекторның погоннарында, фуражка кокардасында, китель төймәләрендә чагылды. Зәй буендагы әрәмәдән чыккан кигәүннәр дә аңа бәрелмәскә тырышты. Кешеләр яши торган һәр планетаның үз кояшы булган кебек, һәр авылның үз участковый бар. Җырыклы авылында Ходай милициядан мәхрүм итмәгән. Әнә ул килә. Инспектор Миңлебаев күрше авылда яши. Аның карамагында 7 авыл. 6 Крешен авыл уртасында әле һаманда чукындырылмаган татар авылы Җырыклы яшәп ята. Крешен авылларында тәртип. Эчүне эчәләр, ләкин сугышмыйлар. Урлыйлар, ләкин тотылалар. Көчлеләр, әмма иләнәләр. Көмешкәне гаҗәеп шәп куалар. Кичләрен аның куе һәм яшелле зәңгәрле исе зәй әрәмәлекләренә, Җырыклыдан көн яктарак шаулап торган урманнарга иңә. Гади кеше ул исне химкомбинаттан килә дип уйлый. Ә Миңлебаевның борыны аны-моны аера. Бу ис аңа таныш һәм якын. Күп иснәде ул Крешен авылларындагы көмешкәне. Күп эчте. Юк, Крешен халкы әйбәт халык, сүз тыңлаучан халык. Ә менә Җырыклы авылы. Бу татар авылы белән участковыйның сугышы мәңге дәвам итәр ахырсы. Явыз Иван да чукындыра алмаган авылны бер участковый җиңә аламы инде? Бу авылда гел сугышалар. Матавыклар юктан гына килеп чыга. Крешеннәрдән көмешкә куарга өйрәнделәр дә, хәзер инде остазларыннан да шәбрәк ясыйлар. Бу авылдан ел сайын берничә яшь үсмер төрмәгә утыртыла. Әйтерсең лә ел сайын ул мәктәптә 1-2 кеше укып, белем алып кайтырга тиеш. Җырыклының җыр күңелле, пычак телле, мәзәккә бай һәм сугышчан халкы арасында капитан Миңлебаев нигез салып урнаша алмады. Крешеннәр белән тынычрак дип, күрше авылда яши. Участок инспекторы капитан Миңлебаевның тәрҗемәи хәлендә, шаҗәрәсендә, кайсы яклардан икәнлегендә, туган елында, хәтта исемен дә беркем белми. Һәм үзе дә сөйләми. Халык телендә ул Миңлебай, ә үзенә иптәш Миңлебаев дип дәшкән булалар. Аның хатыны һәм мотоциклы бар. Әнә шул 2 әйбердән төшми инде ул. Дөрес, аның мотоциклы хатынына караганда тазарак, матуррак. Хатыны исә гомере буе участковый белән яшәп, шыр сөяккә калган һәм иске велосипед рамын хәтерләтә. Аларның балалары юк, бәлки булмауы яхшырактыр да. Чөнки милицияның эше куркыныч. Бүген исән, иртәгә юк дигәндәй. Илдә ятимнәр булай да күп. Әйткәнемчә, участковый Миңлебаевны участковый дип беләләр. Һәм дә моны махсус рәвештә исбатлауның кирәге юктыр. Мәсәлән, чыбыркының чыбыркы икәнен, этнең эт икәнлеген исбатлап торуның кирәге юк ләбаса. Нишләп бүген кояш белән бергә торгансың әле ул? Нәрсә булган икән Җырыклыда? Миңлебаевның кыяфәте шул кадәр яман. Әйтерсең лә ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан участковый иттереп яратылган һәм тәртип урнаштыру вазифасы белән күктән шушы мискин җиргә иңдерелгән. Аның итләш чырае мотоцикл дырылдавыннан мыймылдап селкенә. Борын, бит алмалары, 3 катлы ияк һәм күз төбендәге саргылт капчыклар дер-дер килә. Нишләп аның чыраеннан нәфрәт чәчри? Ник яратмый Миңлебаев кешеләрне?
Нигә аның үзендә кешеләр дошман итә? Бу сорауларга җавапны калын китаплардан да табып булмастыр. Җавапны күп еллар үткәч кенә табачаклар. Әле хәзергә аннан куркалар. Шуңа күрә хөрмәт итәләр. Ни гаҗәп, дошман да күрәләр, хөрмәт тә итәләр. Мотоцикл нигә җырыклыга бара? Әйтер вакыт җитте. Кеше дә үтермәгәннәр анда. Янгын да чыгармаганнар. Беркемне көчләмәгәннәр дә. Кичә кич белән клубта сугышканнар. Яшьләр. Сугышканда клубның тәрәзәләре кырылып төшкән. Тышкы як ишеге кубып очкан. Клуб алдындагы багана ауган. Урамда көтүдән соң өйгә кайтмый исәнгерәп йөргән 4 сарык тапталып гарипләнгән. Ә сугышучыларның үзләренә берни булмаган. Чукындырам барыгызны да, утыртам дип уйлап бара инспектор. 15 тәүлек белән генә котылмассыз бу юлы. Чукыну дигәннән, 6 керәшен авыл уртасында бердән-бер чукынмый калган авыл җырыклы дип әйткән идем инде. Аның чукынмавының сәбәбе хакында халык телендә төрле риваятләр, имеш-мимешләр йөри. Имеш, чукындыручылар килүен ишеткәч, авыл халкы урманга качкан булган. Кемдер әйтә, авыл коралланып, чукындыруга каршы торган ди. Кемнеңдер әйтүе буенча, имештер, ул заманда бу тирәдә шушы җырыклы авылы гына булган. Тирә-якта сазлык та әрәмәлек кенә. Шул сәбәпле бу төбәккә поплар, солдатлар керергә курыккан, батырчылык итмәгән. Ә менә бу 6 керәшен авылы имеш ул вакытта әле булмаган. Алар чукындырылып монда китерелгән мукшылар, чирмешләр имеш. Бу имеш-мимешләрнең кайсысы дөрестер, әйтүе кыен. Моны хәтта мотоциклы белән татар авылын таранларга килүче капитан Миңлебаев та белми. Ничек кенә булмасын, авыл чукынмаган. Көчле халык, көчле холык. Шунысы кызык, ниндидер бер капитан шул авылны җиңәргә маташа. Майор да түгел ичмаса. Ничәмә ел тырыша инде, ләкин юк, булмый. Авылның холкы нинди булган? Шулай калган. Күрәсең, шул дуамал холыклы, сугышчан булганга чукынмаган бу авыл. Менә шулай һәр вакыт каршы торырга, сугышырга аны язмыш, яшәеш үзе өйрәткән. Кызу канлы, сугышчан булмаса, ул авылның дине дә, җыры-моңы, хәтта исеме дә исән калмас иде. Миңлебаев моны аңламый. Чөнки ул башка милләт кешесе. Участковый дигән милләттән ул. Участковыйлар күп санлы, интернациональ милләт. Һәр милләтнең үз сыйфатлары була. Мәсәлән, грузиннар кәкре борынлы, төскә биткә кара халык, якутлар кысык күзле, табак битле. Участковыйларның чырае итләч, усал, кызыл төстә. Аларның милли киеме милиция формасы белән күн папкадан тора. Алар төрле телдә сөйләшә һәм күп телдә сүгенә. Бихисап күп булсалар да, илебездә участковыйлар җитми. Шуңа күрәдер инде тәртиптә юк. Колхоз, совхоз сайын берәр инспектор гына аз, урам сайын кирәк. Әнә бит, авыл хәтле авылга мотоцикл Миңлебаевның бер үзен генә алып бара. Иманым камил. Миңлебаев кичәге сугыш чукмарларын авызлыклар һәм тиешле җәзаны бирер. Ул авылга килсә тикмәгә килми. Аның мотоциклы авылга килеп җитә инде. Ләкин мин аны авылга җиткәндәрәк калдырып торам. Чөнки хәзергә әле ул миңа да, укучыларым сезгә дә кирәк түгел. Барсын ул авылга. Язсын беркетмәләрен, төзесен актларын. Булар барсы да аның эше. Мин бит җанны ишетерлек бер вакыйганы сөйләмәкче булам. Ә капитан Миңлебаев турында бераз мәгълүмат бирү кирәк иде. Чөнки бу маҗараларда ул да катнаша. Ничек кенә катнаша әле? Тузанга баткан мотоцикл өстеннән очып баруыбыз фәкать Миңлебаев белән танышыр өчен генә булды. Миңлебаевның мотоциклы җәйге иртәне йөреп югары чурамына килеп кергәндә, түбән чурамы буйлап 2 ир авылдан чыгып бара иде. Аларның берсе озын гәүдәле, кара чәчле, ябык, озынча битле, кылыч борынлы. Бу Гаделша. Икенчесе тәбәнәк буйлы, пеләш башлы, кысык күзле, җәенке борынлы, монысы Мәрдәнша. Мәрдәнша белән Гаделша балык тотуга хыйрыслыклары белән тирә-якка танылган кешеләр. Авылдан 2 чакрым чамасы ераклыкта бормаланып аккан Зәй елгасы булмаса,
Аларның бу мискин дөньяда гомер кичереп ятулары бөтенләй мәгънәсез тоелыр иде. Көннәр буе кармак салып утырырга мөмкинлек булсын өчен, алар икесе дә каравылда тора. Мәрдәнша ферма каравылчысы, Гаделша мәктәпне саклый. Каравылчылар дип, соңгы тапкыр каравылда кайчан булганнарын алар хәтерләми дә инде. Карак кеше урлыйса әйберне барыбер урлый ул, чөнки заманы шундый, урлашмыйча яшәп булмый. Инде 40-ны тутырсалар да, Мәрдәнша белән Гаделшаны сабыйлык бөтенләй үк ташларга уйламый. Әнә бит, уттай кызу эш өстендә, көн-төн хезмәт таләп итүче җәй уртасында дуслар, җил-җил атлап, авылны чыкты һәм инде әрәмәлеккә якынлашып килә. Әнә инде Зәйдә күренә. Аларга соңгы вакытта хәтта бармак буе шыртлакка да эләкми башлады. Зәй елгасында 5-6 балык кына калганын алар белми иде шул. Бу юлы да көн буена бер нәрсә дә тота алмагач, ике дус елгаларны пычратучы заводларны, гысларны каргый-каргый кайтырга җыена башлады. Ул заводларны, гысларны именно елга буенда салырга кирәк микәнни инде? Диде Мәрдәнша ачынып. Эй, белгән юк инде, бетерделәр елганы, дип өстәп куйды Гаделша. Кармакларын җыеп, әйберләрен капчыкларга тутырганнан соң, кайтып китәр алдыннан ахирләр тәмәке киретеп алырга булды. Әти мәрхүм әйтә торганы, дип тагын сүз башлады Мәрдәнша. Зәйдә элегрәк балык мыжлап тора иде дип. Бер утыруда берәр чиләк тота идек дия торганы. Гаделша авызыннан бер бүрек ачы төтен чыгарды да, "Эй, алайык булмагандыр инде", дип куйды. Мәрдәнша аның сүзенә колак салмыйча дәвам итте. Әти мәрхүм әйтә торганы, Зәйдә эре балыклар гына түгел, зәһәр йыланнар, хәтта су анасы да бар дия торганы. Әллә ниләр сөйләп утырмасына, диде Гаделша урыныннан кузгалып. Әйдә кайтабыз. Яр өстенә менгәч, дуслар боегып калган Зәй буйларына карап, тагын кат-кат уфтанып зарланып алды. Шул чак Гаделша сискәнеп китте. Кулыннан кармак таягын төшереп җибәрде. Мәрдәнша! Карале! Диде ул, куак артына чүгәләп һәм сул яктагы таллыкка ымлап. 20 адымнар чамасы читтәрәк, ярдагы тал төбендә, байып килүче кояшның соңгы нурларында назланып, бер шәрә хатын утыра иде. Ул балыкчыларны әллә күрмичә, әллә күреп игътибар итмичә, суга карап, алтын тарак белән тузган чәчләрен тарый башлады. Аның искиткеч матур тавыш белән ниндидер җыр җырлаган ишетелде. Бу сихри җыр агым су көенә әллә тирбәлә, әллә агыла иде. Ахирәтләр өнсез калды. "Шәппо!" дип пышылдады Мәрдәнша, куак төбендәге күзәтү пунктына урнашкач. "Әйдә якынрак барыйк әле!" Һәм ул дустының күлмәк җиңеннән тартты. Гаделша нык каушаудан сулкылдаган башын чайкады. Юк, мәрди, ычкынык яхшы чакта. Су анасы бит бу. 40 яшенә кадәр ялгыз яшәгән Мәрдәнша су анасына гашыйк булды. Әрәмәлек арасыннан барганда, чыбык-чабыкларның чырайны камчылавы да, кигәвен талавы да, чибен чирки тешләве дә сизелмәде аңа. Әрәмәдән чыгып, авылга йөгергәндә дә ул берни аңламыйча инстинкт буенча гына Гаделша артыннан чапты. Зәй буеннан кайткач, гадәттә ике дус Мәрдәншаның ярлы гына җиһазланган өенә кереп, көмешкә эчә. Шир китә, гадәт кала диләр. Бу юлы да гадәткә хыянәт итмәделәр. Көмешкәне стаканнарга салып куйгач, эчәргә ашыкмыйча, Зәй буендагы күренештән шактый вакыт айный алмый утырдылар. Гаделша бер стакан утлы суны каплап куйгач, "Менә бу мөгъҗиза ичмаса", диде һәм шытыр-шытыр суган чәйни башлады. Көмешкә турында әйттем ул, әллә теге шәрә хатын турындамы? Мәрдәнша аңышмый калды. Аңларга теләге дә юк иде. Аның күз алдыннан алтын су төстәге чәчен алтын тарак белән тарап утыручы гүзәл зат китмәде.
Ул бик озак кымшанмыйча, бер сүз дәшми буявы кырылган идәндәге бер ноктага карап утырды. Ниһаять, үзе дә стаканын бушатты, аннары чырайын сытып: «Ах, бигрәк каты булган монысы», дип куйды. «Тегесе дә шундый иде», диде Гаделша, ипи кисәген тузга манып. «Син көмешкәне ясый беләсең инде ансы». Мәрдәнша белән Гаделшаның иң яраткан шөгыльләреннән берсе балыкчылыктан соң тамак чылату иде. Эчкечелекнең бер кайчанда абруе булмады. Аракы эчүне бездә бер кайчанда хупламадылар. Ләкин бу ике дусның эчүе бөтенләй икенче төрле. Баш миен көмешкә белән томалау алар өчен буйыккан күңелләрне бер халәттән икенчесенә күчереп тору гына. Бу вакытлыча үзгәрешнең беркемгә зыяны тигәне юк. Алар өчен тормышның тексе бер төрлелегеннән котылып торуның бер чарасы гына иде бу. Вакыйганың башы 1980 елга туры килүендә әйтсәм, аларның аракы белән дус булуы табигый хәл кебек күренер. Бу вакытта аракы һәм суган исе ил өстендә куе болытлар булып эленеп тора иде. Шуңа күрә Мәрдәнша белән Гаделша: «Минем язмамда көмешкәне бик еш кулланса гаҗәпләнмәгез. Ул вакытларда өстәл янында бераз утлы су кабып кую, сулы шалу кебек зарур нәрсә иде. Чөнки ул чукынчык аракы Миңлебаевлар кыскан сулышларны ачып, кан тамырларын киңәйтеп җибәрә. Биразга гына барса да, бәгырьләр сызлавы басылып тора иде». Тагын яртышар стакан йотып куйгач, Гаделша бик озак тел шартлатып ах-вах итеп утырды. Мәрдәнша гына дәшмәде. Дусты җәен балыгыныкы кадәр зур авызын ипи катыш яшел суган белән дыңгычлап утыргач, ниһаять телгә килде. «Кара әле, Гаделша, ул хатын чыннан да су анасы идеме соң?» Җавапны шактый вакыт көтәргә туры килде. Авыздагы мул ризыкны тиз генә җебетерлек селәгәе юк иде Гаделшаның. Кружкадан су йотып, авызында сүзләр чыгардай ара хасил булгач, ул җавап бирде. «Су анасы булмый, Габдулла Тукайның «Су анасы» дигән шигырен укыганың юкмыни?» «Нишләп булмасын? Соң шулай булгач». Мәрдәнша татлы итеп елмайды. Пеләш булганга күрә, аның елмаю ачылып киткән йөзе белән бергәлектә гаҗәеп аһәңлек тәшкил итә иде. Бераз исерә төшсә дә, Гаделша дустында ниндидер сәер үзгәрешне шәйләп алды һәм аңа шикләнеп, гаҗәпләнеп карап торды. Чөнки дустының чырае искиткеч яктылык сирпе иде. Аның сирәк тешле авызыннан көлдә мәмрәп пешкән бәрәңгедән күтәрелгән пар шикелле булып 5 сүз эреп чыкты. «Бигрәк чибәр иде! Зрә качтык!» Гаделша иптәшенә аптырап карап торды. «Нишләргә иде соң тагы?» Мәрдәнша тагы да татлырак итеп елмайды. «Янына барырга иде, танышырга иде». Акылдан яздың мәллә? Шәп-шәрә килеш, ул синең белән танышып торыр дисеңме?» Дустының бу сәер сүзләренә игътибар итмәгәндә булыр иде ул. Тик менә әллә нишләде бит бу мәрди. Бөтенләй кыяфәт үзгәрде. Күзгә күренеп, икенче кешегә әверелде. Әйе, Мәрдәншаның эчке дөньясы актарылды. Яшүсмер вакытта гына тыелган хисләр кыймылдап куйды. Канның йөреше үзгәрде. Дәрт һәм дәрмән тойды Мәрдәнша. Көмешкә шаукымы гына түгел бу. Ул иблис суыннан исерү башкача була. Мәрдәнша сикереп торды да, әрле-бирле йөрергә тотынды. Аннары яңадан килеп өстәл янына утырды. «Гаделша, зәй буендагы җәйләүдә сыер саучы хатыннар эшли бит», диде ул өзгәләнеп. «Шуларның берәрсе түгел микән?» Тегесе киерелеп көлеп җибәрде. «Эй, андый зифа буйлы доярканы кайчан, кайда күргәнең бар? Валлаһи су анасы иде». Мәрдәнша бер ноктага текәлеп катып калды. Пеләш башы буйлап йөргән чебенгә дә исе китми иде аның. Гаделша урыныннан кузгалып: «Ярый, мин кайтыйм инде», диде. «Минем өйдә үземнең су анасы бар бит. Тагын эчеп кайткансың дип тавыш чыгарыр инде». Мәрдәнша исә аны-моны аңышмыйча утырган килеш сорап куйды. «Ни дисең син?» «Өйгә кайтам», диде Гаделша буйык кыяфәт белән. Мәрдәнша аны җиңеннән тартып урынына утыртты.
Туктале, кырдаш, ашыкма син. Менә синең хатының бар. Шикердәшеп балалар үстереп, мәгънәле тормыш белән яшисез. Ә менә мин, мискин хәлдә, чөнки мин ялгыз, ятим. Мин бит инде 40-ның теге ягында аяк асылындырып утырам. Соң ник өйләнмисең? Зирә теге су анасы белән танышмадык, диде Мәрданша, һәм 40 ел буе җыелып килгән ачу белән өстәлгә китереп сукты. Өстәлдәге шише ауды, Гаделша урындыгында сикереп куйды. Мәрданшаның башына тынгылык бирмәгән яшел чебен юкка чыкты. Бәрәч, кырдаш, әллә гашыйк булдың инде син? Дип сорарга батырчылык итте Гаделша, ишетелер-ишетелмәс кенә итеп. Белмим, Гаделша. Аны күргәч, әллә нишләдем мин, диде Мәрданша бераз тынычланып. Моңа кадәр шәрә хатын күргән кеше түгел бит мин. Йөрәгем атылып чыгамы дип торам. Зәйгә балык тотарга кайчаннан бирле йөрибез. Нишләп моңарчы бер тапкыр да очраганы булмады икән аның? Я, шәрә хатын күрдем дип, ул кадәре шашынма әле син, диде Гаделша кырыс кына. Мәрданша кабалана стаканнарга көмешкә салды. Тот әле, туган, дип ул стаканын бушатып та куйды. Мин хәзер зәйгә китәрмен ахры. Гаделша шүт кенә тынчыкмады. Нәрсә? Вәттиле, төнләме? Дурак! Гашык булгансың син, валлаһи, йөри күрмә, шәрә хатын күрдем дигәчтә. Мәрданша караватка барып ауды. Карават шыгырдап ыңгырашып куйды. Шәрәлектә мени эш, диде ул киерелеп. Бигрәк сылу иде бит. Гаделша шактый исергән иде инде. Мәрданша, дип дәште ул дустына. Нәрсә? Дип ыңгырашты карават. Йоклыйсыңмы әллә? Юк, нинди йоклау инде хәзер? Мәрданша торып утырды. Гаделша дусты янына килеп, кулын аның иңенә куйды. Тилермә инде, Мәрданша. Җанымны тынгысызлады бу су анасы, кырдаш. Әллә нишләдем аны күргәч? Гаделшаның күңелендә шик-шөбһә калмады. Ахири дусты баш аягы белән батып гашыйк булган. Инде исерек булса да, иптәшен тынычландырырга, юатырга һәм ниһаять, ичмаса нинди дә булса, киңәш бирергә үзен бурычлы санады. Бер авык уйга батып утырганнан соң, Гаделша кинәт: "Мин сиңа бер киңәш бирә алам", дип аваз салды. Тегеңә бераз вакыт үткәч кенә барып җитте. Инде киңәш. Гаделша сүзне дәвам итәргәме, юкмы дип икеләнеп утырганнан соң, "Су анасын өеңә алып кайтасың киләме?" дип шартлатып сорап куйды. "Нишләп алай дисең?" диде 40 яшьлек мәхәббәт иясе, куркуга калып. "Син әйт әле, киләме юкмы?" "Килә." Гаделша авызын кыйшайтып елмайды да, чәнчүле тавыш белән: "Ха, киләдер шул", диде. "Әйт инде тизрәк, берәр чара уйлап таптыңмы әллә?" дип Мәрданша дустын җилтерәтеп алды. "Тыңла алайса", диде Гаделша серле елмаю белән. "Габдулла Тукай шигырен хәтерлим дидең бит?" "Кайсы шигырен?" "Кайсы шигырен?" дип ачуланып кабатлады Гаделша. "Шүрәлене түгел бит инде, су анасы дигән шигырьне." "Әйе, мин аны хәтта яттан беләм." Гаделша кызып дәвам итте. "Белсәң, бик әйбәт. Алайса, исеңдәдер. Анда бер малай су анасының алтын тарагын урлап кача." "Әйе, хәтерлим." "Су анасы ул малайны куа чыга." "Әйе." "Көндез су анасы авылга керергә курка, һәм ул төнлә килә дә, теге карак малай яши торган йортның тәрәзәсен шакый." Дуслар берсе сөйли, икенчесе аны тыңлап, үзләре дә сизмәстән яңадан өстәл янына күчеп утырдылар. "Шуннан", диде Мәрданша түземсезләнеп. Гаделша аптырап китте. "Син нәрсә? Бер нәрсә дә аңламадыңмы ни әле?" "Юк." "Сал алайса тагын." Бу юлы көмешкә стаканнарга тутырып салынды. "Әйт киңәшеңне тизрәк", диде Мәрданша стаканнар бушагач. "Ачуланма, Мәрди. Син үзең пеләш, үзеңнең кармак очы кадәрдә акылың юк бит. Югыйсә пеләш башлы кеше акыллы булырга тиеш бит инде ул. Син, кырдаш, нәкъ Тукай шигырендәге кебек эшлә.
Ничек? Берәр көнне. Инде чыдамың калмаган икән, иртәгә үк зәй буена шул без кармак салып утыра торган урынга барып, куак арасына кирип кач. Су анасының судан чыгып чәчен тарый башлаганын көтеп утыр. Әйе, пожалуйста, әйе дип пишәт сугып утырма яме. Аты фикер чуала. Самагының бигрәк каты. Ярар, гафу ит. Су анасы ярга чыгып, кояшта кызынып, чәчләрен тарап утырганда, аның алтын тарагын ярга куйган моментны чамала. Как только тарагын янына куя, син нәкъ Тукай шигырендәге кебек, качып утырган урыныңнан йырткыч сыман атылып чыгасың да, алтын таракны эләктерәсең. Һәм эреме буйлап авылга чабасың. Аңладыңмы? Мәрдәншаның вөҗүде буйлап шым йөгереп узды. Аңладым, Гаделша. Тик менә урлашу әйбәт булыр микән? Эй, син кырдаш. Кинәт кенә чисныйланып киттең әле. Эскерттән салам урлыйсың бит. Басудан чигендер шәлдергәндә дә урлашу начар нәрсә дип тормыйсың. Ул бит совхозныкы, дип акланды Мәрдәнша. Алтын таракның иясе, хуҗасы бар. Кеше әйберсен урлый алмый бит. Әле белгән юк. Су анасы кешеме, әллә балыкмы? Аннары Мәрди туган, запомни, раз инде син гашыйк булгансың икән, җинаят мазар дип тормаска кирәк. Мәхәббәт ул страшный нәрсә. Алдаусыз, җинаятсыз чын мәхәббәт булмый. Үзеңә кара. Бу синең бердән-бер чараң. Как хочешь. Бу сүзләрдән соң ул 4 сәгатьлек лекция укып чыккан профессор кыяфәте белән урыныннан кузгалды. Туктале, китмә, дип кычкырды Мәрдәнша. Әллә янына барып, йөрәгемне ачып салыйммы? Гаделша тагын утырга мәҗбүр булды. Юк, Мәрди, диде ул ягымлы тавыш белән. Шәрәтән утырган чакта, янына мондый шыксыз ир кеше килеп чыкса, кыты алыныр аның. Син алай итеп эшне бозып ташлаячаксың. Ярар алайса, диде Мәрдәнша түземсезләнеп. Таракны эләктердем, ди. Әйттем бит инде, таракны алып авылга таба йөгрәсең. Шуннанмы? Әгәр дә чын-чынлап су анасы икән, ул синең артыңнан йөгерергә тиеш. Тукай шигырендәге кебек. Ничек дип чавалы ул? Бир расческаны хайван дипме? Мәрдәнша кыткылдап көлеп куйды. Юк, качма, тукта, эй карак, ни аласың син аны, ул бит минем алтын тарак, дип кычкыра ул. Вәт, авылга җиткәч, йодрык күрсәтеп янар да кире зәйгә кайтып китәр. Беттеме инде шуның белән, диде Мәрдәнша гаҗәпләнеп. Бу мизгелдә ул яраткан уенчыгыннан мәхрүм калган сабый баланы хәтерләтә иде. Бетмәде, сабыр ит. Аннан соң төн җиткәнен көт. Тукай шигырендәге кебек. Төн җиткәч, ул синең йортың янына килер, тәрәзәңне шакыр, син әзерләнеп тор. Матуррак киен, исле май сөрт, бераз иңне җыештыр. Теге бәрәңге саткан акчага алган проигрывателең исәнмәле? Исән. Аны әзерләп куй. Потому что хатын-кыз музыка ярата. Тәрәзәңне шакып, ул синнән алтын тарагын сорар. Мәрдәнша мискин йөрәген тотты. Уф, килер микән ни? Килә, нишеп килмәсен ди. Син аңа шул чакта әйтәсең. Кадерлем, миңа синең тарагың кирәк түгел. Миңа син үзең кирәк дисең. Гашыйк булуыңны аңлатып бирәсең. Чәй эчәргә дигән булып, өйгә керергә тәкъдим итәсең. Кыскасы, үзең җайлап, юмалап эш итәсең инде. Барысы да үзеңнән тора. Өең янына килеп җиткән хатынны ничек тә чакырып кертә алырсың әле? Куркам, диде Гашыйк Мәҗнүн. Син түгел, мин үзем дә шүрли башладым әле, диде Гаделша, дустының бәргәләнгән күңленә шом өстәп. Аның анда зәй төбендә ире юкмы икән? Килеп йортыңа ут төртмәгәе. Тукай шигырендә аның ире юк бит, диде Мәрдәнша, үзен дә, иптәшен дә тынычландырырга теләп. Гаделша бу фикерне хуплады. Әйе шул, мужигы булса, теге малай артыннан да үзе чабып йөрмәгән булыр иде. Мужигын җибәрер иде. Мәрдәнша сикереп торды. Тәвәккәлим мин туган. Рәхмәт сиңа, диде ул, дустының кулын кысып. Түлке
Нәкъ Тукайдагыча эшлә, диде Гаделша, гашыйк булудан кинәт үзгәреп киткән һәм бераз исәрләнгән дустын кызганып. Иң мөһиме, аны төнлә авылга китерү. Аңладым, рәхмәт. Кайчан барасың? Иртәгә үк. Әллә йөрмисеңме, Мәрди? Юк, барам. Ярар алайса. Юлың уң булсын, диде Гаделша ишек катыннан. Сау бул. Үзе генә калгач, Мәрданша кулларын угалап алды. Аннары җырлап карады, ләкин җыр чыкмады. Ярсыганда артык нык дәртләнгән вакытта җырлап булмый. Мәрданшаның уенча, гашыйк кешенең ярсуы җаннан, тәннән иң элек башка төрле ысул белән, башка юллар белән чыгарга тиеш. Шуннан соң гына аның күңеленнән чып-чын җыр чыга ала. Шуңа күрә бу минутларда Мәрданшадан җыр көтү дөрес түгел. Аңарда бу вакытта кытыч-кыч үзгәреш бара. Күңелендә, йөрәгендә, баш миендә, җинси әгъзаларында. Җырлыйсылары алдадыр әле аның. Ул стаканга тутырып көмешкә салды, аны гылт-гылт итеп эчеп бетерде һәм шишенеп тә тормыйча, спектакль алдыннан оркестр чыгарган тавышлар белән шыгырдый торган караватка йөз түбән капланды. Җырыклы авылы өстендә янә Галибәне яктырып таң атты. Авыл мәш килә башлады. Кемдер эшкә китте, кемдер печән хәзерләү белән мәшгуль булды. Бала-чага кызык һәм уен эзләп җәй кочагында ары чапты, бире чапты. Теге сугыш чукмарларын район үзәгеннән чакыртылган милиция машинасына Миңлебаев үзе санап төятте. Гаделша Махмырдан иза чикте. Кыскасы, тормыш дәвам итте. Мәрданша гына бу тормыштан, бу дөньядан ваз кичкән иде. Төнне уяулы саташулы йокымсырау белән үткәрде. Иртәнге якта ул нишләптер баш төзәтү турында уйлап та карамады. Мәхәббәт хисләре шул кадәр көчле иде ки, хәтта битен юарга да онытып, зәйгә ашыкты. Чыгып килүче кояш, үзенең игезәген күргән сыман гаҗәпләнеп, аның пеләш башын ялап-ялап алды. Зәйгә, бәхете шунда аның. Мәрданшаның да бәхетле булырга хакы бар ләбаса. Гаделшадан кайтышы ким аның? Су буенда бер җан иясе дә күренмәде. Мәрданша булганчык суга селтәп кармак салды да, күз кырые белән генә теге тал төбен күзәтә башлады. Бик озак утырды ул. Күзләре арып бетте, аяклары, артсаны ыйыды, куллары талды, башы әйләнде, күңеле булганды. Инде кояш үз минбәренең иң югары ноктасына менеп кунаклады. Һәм аның нурлары Мәрданшаның пеләшеннән таеп китмичә, баш миенә кадалып кереп, аның газиз башындагы уйларны чын мәгънәсендә кайнатты. Ул шушы халәткә хөкем ителгәндәй, сабырлыгын җуймыйча, бер карусыз утырды да утырды. Көн кичкә авышты, ләкин мәхәббәт романы һаман да әле башланмый бимазалады. Шу, яхдам, кинәт әлеге дә баягы су анасы килеп чыкмасынмы? Әнә ул тал күләгәсенә утырды да, ниндидер матур көй кили-кили, ялык-йылык килеп балкыган алтын тарагы белән озын куе чәчен тарарга кереште. Бу нәгъмәдән Мәрданшаның сулышы кысылды. Йөрәге кайдадыр чигә тирәсендә куш аяклап тибәргә тотынды. Нинди гүзәллек, нинди аяклар, нинди күкрәкләр, буйсыны ярда үскән зифа таллар көнләшерлек. Әйтерсең лә, якты җәй көнендә тагын бер кояш килеп чыкты. Мондый хатын белән мазутлы су төпләрендә дә яшәргә риза булырсың. Мәрданша куаклар арасына пысып, алтын таракны урларга җайлы вакытны көтә башлады. Озак көтәргә туры килмәде. Су анасы тарагын ярдан ташка куйды да, онытып булса кирәк, суга чумды. Мәрданша куак арасыннан мәче сыман атылып чыкты һәм алтын таракны эләктереп, һавадагы кигәүннәрне дә уза-уза, әрәмә буйлап авылга таба очты. Әйе, нәкъ Тукайдагыча бара эшләр.
Борылып караган иде, арттан су анасы чаба. Мәрдәнша аның тавышын да ишетте. Качма, качма, тукта, эй карак, ник аласың син аны? Ул бит минем алтын тарак. Һәр авылда этләр була. Үзен хөрмәт иткән һәрбер эт өрә белергә тиеш. Эт хуҗасына охшый диләр. Җырыклы авылының халкы сугышчан, дуамал холыклы дигән иде миндә. Димәк, аның этләре дә шундый. Авылга якынлашып килүче шәрә хатынны күргәч, улау, чинау, өрү, ырылдау, бөтенесе бер кытычкыч авазга әверелеп, этләр тарафыннан чакырылмаган кунакка юнәлде. Су анасы туктады. Мин моны булай калдырмыйм, үзеңә үпкәлә дип кычкырды ул авыл кычагына кирип качкан каракка. Мәрдәнша өенә кайтып караватка ауды да, ярты сәгать чамасы хәл җыеп ятты. Эшнең яртысы уңышлы тәмамланды дип уйлады ул. Су анасы килеп тәрәзәне кагарга тиеш, миңа синең алтының түгел, үзең кирәк, яратам мин сине дип әйтермен. Очрашуга ул бик озак һәм җентекләп әзерләнде. Сандык төбеннән әле бер тапкыр гына сабан туенда киелгән сары күлмәген, өр-яңа сатин чалбарын алып киеп, иң олы бәйрәмнәрдә генә сибенә торган арзанлы исле май белән куенды. Нафталин белән исле май исә аның күзләрен әчеттерде. Ул кабаланды. Аның туктаусыз мыжлавыннан, һәрле-бирле чабуыннан йорт дер селкенеп торды. Түбә почмагында оякырып яшәүче күгәрченнәр дә бүген тынгысызланып китә кайта ычкалады. Тагын нишләргә соң инде дигән сорау Мәрдәншаның пляж башындагы иң мөһим уйларның берсе иде. Хатын-кыз музыка ярата диде бит Гаделша. Ул карават астыннан кәгазь тартма сөйләп чыгарды. Аның эченнән моннан 7 ел элек бәрәңге саткан акчага юнәлтелгән уйнаткычны алып тумбочка өстенә куйды. Заманчарак күренер өчен чыланнан урыс ансамбле тәлинкәсендә алып керде. Бу пластинканы ул 10 ел чамасы элек балыкка барыр алдыннан суалчан җыйганда чүплектән тапкан иде. Шулай итеп, кояш байыганда пляж мәрдинең мәхәббәт кояшы әле чыгарга гына тора иде. Габдулла Тукай шигырендәге кебек тәрәзәне шакырга тиеш. Мәҗнүнебез уйнаткычны кабызды һәм өй өчен җыр биләп алды. Сүзләре аңлашылмаса да, музыкага охшаган тавыш бар нәрсәне дер селкетте. Ул яңгыраган көйгә биеп алды. Тагын аннан-моннан гына өйне җыештырган булды. Аннан соң бик озак үзен көзгедән карап торды. Ничә яшь икән су анасына. Эх, чәчем генә бик иртә кыелып бетте шул. Бу уйлар аның кәефен кырбырак җибәрде. Ул йөгереп барып тәрәзәдән карады. Аннан сәгатькә иртәрәктер шул әле. Шкафтан бер шешә көмешкә алды. Кыюлык өчен бераз капмый булмый. Тик бер авык уйланып торганнан соң шешәне кире шкафка куйды. Юк. Көмешкә исен яратмас. Бәлки, үбешергә туры килер. Эскерттән салам урлаганда да бу хәтле каты типми аның йөрәге. Ну, Гаделша, кайлардан килде бу уй синең башкайларыңа дип, ул үзенең дустына эчтән генә рәхмәтләр яудырды. Тагын тәрәзә янына барып килде. Яне әрле-бирле йөренде һәм әлбәттә инде әллә ничәнче кат гөнаһлары өчен җавап тотарга тиешле кеше сыман көзге каршына килеп басты. Әйтерсең лә ул көзгедән карап торучы кешедән гафу үтенмәкче була иде. Тагын караңгы вә авыр уйлар бимазалады. Ошаттыр микән соң ул мине? Алай бик үк ямьсез түгел инде түгелен, пляж булсам да. Ләкин Мәрдәнша пляж булмаган сүрәттә дә төскә биткә шыксыз күренер иде. Чәче бар чакта да чибәр түгел иде ул. Шулай да кеше һәр вакыт үзенең тышкы кыяфәтендә барыбер ниндидер матурлык эзләргә тырыша. Һәм таба да. Әнә, Шадра Хисамның чырае, ат картасы төсле кытыршы. Ә хатыны нинди чибәр? Әнә, югары оч, Фәхринең дә борны матурлы көймәнең руле хәтле. Ә хатыны җиләк кебек. Минем суанама бөтен авыл ирләре кызыгыр инде. Көнләшермен инде шайтан, көнче кеше бит мин. Берничә тапкыр тәрәзәдән карагач һәм кат-кат үзен көзгедән күзләгәч, бер миһербансыз уй аның җанын ишетеп алды. Әллә килбәскә булды микән?
Бу уйдан ул кинәт хәлсезләнеп караватка ауды. Ләкин озак ятмады. Җанга, тәнгә мең шифа, йөрәккә яңа дәрт дәрман өстәп, якты һәм җылы уй аны караваттан күтәреп торгызды. Килер дигән изге уй иде ул. Мәрданша чиста киемнән икәнлеген онытып, сулы чиләк белән чүпрәк алып кереп идән юарга кереште. Шул вакыт авыл этләре ярсып өрергә тотынды. Каты итеп җил исте, ниндидер ят авазлар җәйге төнне ярып җибәрде. Әмма Мәрданшаның күңелендәге буран, дөнья давылын күмәрлек көчкә ия иде. Шуңа күрә ул тыштагы шомлылыкка игътибар итмичә, лаш-лыш борынын тартып, авыр итеп мышный-мышный идән юуын дәвам итте. Төн уртасында авыл йокымсырап, совхоз басуыннан чигендер, кишер урлаучылар һәм көмешкә куучылар гына йокламаган сәгатьтә тәрәзәне шакыдылар. Актарылды дөнья. Миллиардлаган еллар бу кояш тирәли әйләнеп йөргән галәм дисбесенең бер төймәсе типсез бушлыкка төшеп китте сыман. Килде. Битте баш. Үлем. Тәрәзәне катырак шакыдылар. Мәрданша ары сугылды, бире бәрелде, килде, бик ачулы кага, су анасы бу. Нәрсә диергә соң? Кер чибәрем өйгә диемме? Әллә янына үзем йөгереп чыгыйммы? Бераздан ишекне дөбердәтә башладылар. Бу минутта Мәрданша үзенә буйсынмый иде инде. Ул идән чүпрәге тоткан килеш, исерек кеше сыман абына сөртенә ишек янына барды һәм Аллага тапшырдык дип ишекне ачып җибәрде. Шунда аның баш артында әле бераз калган чәч бөртекләре үррә торды. Чөнки бу сагада Тукай шигырендәге персонаж түгел, сыер саучы Хәлисә пәйда булды. Мәрданша тыратташ булып катып калды. Хәлисә? Диде аның күгәргән иреннәре.